һәм аш-су осталары арасында тәмле бәйгене тамаша кылырбыз. Фәрида апа, олы кибә хуҗалар, менә бик сөенечле бүген шушындый матур чара. Иң беренче чиратта рөхсәт итегез, үзебезнең районыбыз башлады. Нәҗип Нәкыйп исеменнән, район советы һәм башкарма комитеты исеменнән, шәхсән үземнең исемнән шушы зур чара белән тәбрик итәргә. Әлбәттә, татар халкы бөек халык, шулай бит. Татар халкының менә ризыклары, мондый аш-сулары бер генә илдә дә юктыр, шулай бит. Ә безнең татарлыгыбызны күтәргән үзебезнең менә Юнус абый Әхмәтҗанов, ул инде бөек шәхес. Үзебезнең инде яшь буынга, үзебезнең киләчәгебезне, милли гореф-гадәтләребезне шулай бит һәр вакытта саклап, шушындый чаралар алар һәр вакытта узырга тиеш. Шуңа күрә киләчәкле булсын, Алла бирсә. Сүзләр юк. Настолько я поражена, да, вот у меня ж все колет. Как не могу я объяснить. Sizga big zo'r rahmat. Насколько siz bo'lganlar, насколько siz талантливые, насколько вы умные. Big zo'r rahmat sizga. Когда мне было 17 лет, а ты меня айтты поваром пойдешь. Мне бір ел одному, что я не пойду поваром. Потом мама была портнихой, а я никогда даже пуговицы не шила. Все сестры были тоже портные, они баловали меня. Тоже плакала, что я не пойду. Ну, тогда меня учитель в ресторан Казань 17 лет привел. Я там проработала 27 лет. У меня тоже учитель был орден Ленина, самый знаменитый кондитер. Как я при папе выросла и выросла при таком учителе, я просто была обязана продолжить их. Юл табаша урама. Каты тимешә камырны басам җәямен. Балалар бакчасы тәрбиячесе буларак Юнус Әхмәтҗанов дәвамчысы дигән проект әзерләде. Китереп караганнар һәм юбәгә пешереп караганнар. Бәлешеннән камырып, бер стакан кайнаррак суга, бер стакан сыек май, бер аш кашыгы майонез. Безнең данлыклы татар аш-су остасы Юнус Әхмәтҗановтан да бик күп балык ризыклары сакланган. Татар милли ризыгыннан тукталдым Кыстыбыйга. Кыстыбыйны данлап язган пешекче Юнус Әхмәтҗановтан. Ne tabağa җәелгән камыр өстенә салып, камырны бәлешне өстенә камыр каплап бизәдек. Ул күпергәнче һәм шуңа салабыз бер стакан песок. Яхшылап тагын булады. Ак яулыгын яктым башкайыма, оя кышын салдым дилемә. Бисмиллахны әйтеп эштән генә Салдым мин үземне илһамымны. Илһам биреп эшләсәң, бөтенесе дә тәмле була. Соңыннан бәрәңгене ит белән бергә кушып, тишекле чүмечкә салып, саркыталар. Сәмесез минем симем семине меня тигәр. Мин үзәк бала бакчасына Бер көнне минем кулыма менә шушы татар халык ашлары китабы килеп керде. Ул пак ясауның башта бер нинди серен дә белмидем. Иң беренче Юнус Әхмәтҗановның китабын ачып карадым. Юнус Әхмәтҗановның китабында пак ясауның сере бар икән. Пришла весна, пробудилась ото сна. Угыштан чыгарылган йомырка, икенче катман угыштан чыгарылган сыр. Һәм шулай ук өстен бизәр өчен безгә кирәк булачак Чынлап торып караганда да шушы авылда Юнус абыйның туган авылында да дип әйтик, шушында туганнары туган җирдә беренче тапкыр шушындый безнең фестивалебыз башланып китте һәм ул алга таба да дәвамлы булсын дип ышанасы кала. Катнашучыларга, шушында оештыручыларга бик зур рәхмәтемне әйтәсем килә, чөнки һәр кеше дә үзенең вакытын табып, алдан әзерләнеп,
Без инде моны бер ай алдан, ай ярым алдан биргән игъланын һәр кеше дә әзерләнеп, үзләре тырышып ясаган менә шушы ризыкларын безгә тәкъдим иттеләр. Философ та, педагог та, сәгатьләр буе утлы плита янында торучы металлург та булырга тиеш. Һәм минем менә шушы сүзләргә өстәмәле тагын һәрбер пешекче ул әле хатын-кыз, әнигә дип әйтәсем килә. Менә шуның өстенә алар барысына да өлгерә. Менә бүген дә бөтен тән җылысын биреп, бөтен үзенең күңел җылысын биреп пешергән тәмле ашларын барыбыздагын авыз итәргә язсын һәм шушы бәйге, фестиваль дәвамлы булсын иде дип тагын бер тапкыр теләп каласыз. Настолько вы такие деятельные, да, и вообще мындан жүрәләнеп бәрі китәме. Настолько вы молодцы. Вообще сүзсіз қалдым. Масло вкусное. Комнатной температуры все вместе взбиваете и масляным кремчиком. Ничего сложного. Все легко и просто. Юнус abi, o indi bizning Tatar halkının nичек дип әйтим. Менә безнең үзебезнең әдәбиятыбыз, сәнгатебез, моңыбыз, җырыбыз бар име? Һәм безнең үзебезнең ашау культурабыз булган. Хәзер дә бар име? Менә шушы ашау культурасын күтәрүче һәм аны менә бөтен дөнья күләм алып баручы Юнус abi. Юнус abi бик ярата, мода мине Барлык халыкка, район җитәкчеләренә дә, менә шушы авыл хезмәткәрләренә дә, шунда катнашкан бөтен конкурсантларга да бик зур рәхмәт. Шуннан да бик күңелле үтә бу саф йөрәктән эшләнгән алышулар. Барысына да менә шушы бәйгедә кем катнашкан, кайткан кунакларга, Фәридә апайга, Рәүя апайга барысына да бик зур рәхмәт безне шулай улылап кайтканнары өчен.